Сәлем, Асылкай. Сәлем, Рамай. Кая ашыгасың болай? Мин бассейнга yüзәргә йөри башладым бит әле. О, ничек шәп. Әйе, миңа бик ошый. Мин спортның су төрләре сараенда шөгыльләнәм. Ул Казан шәһәренең Сибгать Хәким урамында урнашкан. Монда спортның су төрләре буенча гел төрле ярышлар булып тора. Менә әле күптән түгел генә апрель ахырында йөзү буенча Рәсәй чемпионаты булып узды. Монда иң яхшы йөзүчеләр үзләренең йөзү буенча осталыкларын күрсәттеләр. Мин дә әтием белән карарга бардым. Спортчыларга сыкланып карап утырдым. Рамай, йөзәргә өйрәнгәч, син дә ярышларда катнашырсың әле, алайса. Иншалла, Асылкай. Йөзәр өчен махсус күзлек, кием һәм башыма резинадан эшләнелгән баш киеме сатып алдык. Рамай, күзлек нигә кирәк? Су астында йөзгәндә күзгә су кермәс өчен. Миңа ни өчен икән? Спортның су төрләре сарае бик матур, зур бина. Ул кичен төрле төстәге утлар белән яктыртыла. Сихри бер дөнья матур бассейнда. Төрлечә йөзәм, зәп-зәңгәр суда. Су өстендәге сыман канатлар. Гел эшләп тора, аяклар, куллар. Асылкай, мин йөгердем, яме? Ярар, Рамай, хәерле юл. Сау булыгыз.